Сәлем дуслар, сезнең белән Totar Play каналы. Минем исемем Ойнас һәм без сезнең белән мин точно сагынып беттем инде Злоның Dark дигән уенны. Күптән выживать итәсе килә иде. Необычная геомагнитная буря забросила ваш самолет прямо в дебри Северной Канады. Сколько времени вам удастся продержаться? Вот в чем вопрос, вот в чем дело. Ничек без хәзер монда татарча выживать итә башлыйбыз яңадан. Ничәдер ел элек без тагын башлаган инде моны. Әллә кайчан инде. Хәзер The Long Dark обновится ителде, даже прохождениеларда бар. Ну, типа сюжеткасы бар. Только мен сюжеткасын үтеп тормыйм, чөнки караган идем сюжеткасын. Ул шулай озак, шундый нудный, шундый... Не хочу просто выживать итәбез. Һәм любой кнопкага басабыз. Вымирание — это правило. Выживание — исключение. Карл Саган. Ярый, сабын түгел. Сабын Карл булса, ох. Тавышын ябышлы булачак, чөнки мин үземне ишетмим даже. Шундый каты җил. Мин думал, бренди заставка гына бу, хәзер тотас. 5 секунд. Все, мин монда дуслар, мин монда, агачлар монда, салкын погода монда. Һәм без киттек кайда? Безнең уже бигрәк җайлы башланды выживание, төрле җирдә рандомны килеп чыгасың, һәм без бик тә әйбәт килеп чыктык. Менә шушы агачлар янында, менә шу нәрсә дип әйтим инде, вагонкалар янында, зәңгәр вагонкалар. Так. Ботаклар җыеп барыйк сразу, учак ягарга кирәк булачак. Яки дәгән мишне кыздырып җибәрергә кирәк булачак. Так, ветканы без куллар белән бәрсәк, 10 минут 36, манда 38 калория кашыга. Yok кирәк түгел әле пока что. Чөнки безнең да вагонкалар, вагонкалар эчендә күп әйбер булырга может. Только туалетный вагонкаларда түгел. Пальцы онемели. Ой, достым, онемели так онемели инде. Менә бу өйгә кертәм дә, мен сине йоклатып җибәрәм шунда, и все, синең конец булачак. Так, кирип киттек әйтә беренче. Җылы булып китте. Сразу менә прям 3 секунд эчендә җылы булып китте. Юк. Кыштан караганда монда җылы дип уйлаган идем, только менә пар авыздан чыга барбыр безнең геройның. Так, обыскать металлический коробку. Пусто, менә сиңа контейнерна әзрәк карап чыктык. Пусто, выросла капуста дип безгә әйтә. Так, пластмассовый контейнер. Так, батончик. 500 калорий бирәчәк сразу. Только ул берәү генә аңлыйсызмы? Ящикны ватсак була, аннары только, аннары дустым. Кровать. Так, чтобы разбить, требуется охотничий нож. Безнең карасак монда, безнең бармы вообще спальник дигән нәрсәкәй бар, анысы бар. Миндә ул безнең спальник даже юк. Инде нож кирәк, безгә пычак кирәк, аны җимерер өчен, чүпрәк ясар өчен. Юк, монда бернинди җүнәвер дә булмады. Так, календарь непонятно. Аның графикасы бик тә шәп инде шундый. Безнең шундый иске компьютерларга яхшы бара инде. Ну, аны шундый дурацкий дип әйтә алмыйм сезгә графикасын, но шундый рәхәт график инде. Нәрдән килеп төштек без. Ну и мороз. Менә күрәсезме, алыста сразу температурчик тора. Болезнь, риск переохлаждения. Син серьезно? Нинди переохлаждение? Әле яңа төштек моннан, таудан гына төштек, дустым. Так, сразу күрәм ботинклар, рабочий. Так, аннары карарбыз кайсы ник алмады ул. Прилично похоже. Икеу булган анда. Мин берсен күрмәдем, пардон. Так, открыть. Газетаны, газеты бөтенсен алабыз. Һәм бер дуслар әйтәм бер сүз. Монда обновление чыкканнан соң инде китапларны укып, навыклар алырга була. Китапны укыйсың инде тегеләй, булай выживание укырга була. Төрле бар шундый китаплар. Алар пишкә генә, и все. Кайберләрен укыйсың. Так. Утын безгә кирәк, мунча ягабыз, әзрәк керәбез, аннары карага сикерәбез. Самый лучший рецепт свитшот, панушный свитшот. Яра, аннары карарбыз аларын. Носкиларны тоже алабыз. Так, бейсбольная кепка. Кому придет в голову надеть это зимой? Беркемгә дә дустым, шуңа калдырабыз монда. Может, берәр жесткий спортсменны кыдырул, берәр автографы бардыр. Берәрсе алыр да, аннары сатыр. Так, инструментлар безгә кирәк булачак. В любом случае, анда култыгызлык чытса инде инструмент белән эшкә балырга аны әзрәк чыта икән. Так,
Икіні көрмеймін янда. Міне сіз бірні гына көрдіңіз. Менің көз ұйыққа шығайынды мында әзірек галлюцинейшнлар бардыр. Так, повязка керек. Код жертылса әзірек ямап қойырға. Металлический контейнер. Спайшкей, повязка. Керек, бүтін үсті керек. Бізге мен бүтін үй бір керек. Фитшот бар ма? Біз алдық. О, прибысы приличный. Тігісі панушынный. Так. Жютели башадым енді сразу медикаментлар керек болашақ. Так, поношенный толстый шерстяной свитер. Толстый шерстяной свитер будет греть, даже если намокнет. Нахрена себе, вот это свитер, я вам скажу. Сізге әйтіп қоям, шулай тұрып подушка-пердушка. Так, бұларым қарап шықтықтай, біздің килограммчиклар неше? Так, килограмм біздің 30-на пар алабыз, біздің 12 килограммчик. Так, біз байтыр алабыз. Так, міне обновлениеда достар қораға бұлана 2 код киерге болады. Так, кроссовки білен үйресің, сен достым, сен вообще нормальный, да? Так, плюс 1D4 сразу, 0D7, 5%. Бұсы намакание енді, бұсы броня, бұсы шоп тұру, минус он сразу. Так, койса әйбетрек деп улисыз 0.8. Міне бұсы әйбет бой. Туристический ботинок из грубой кожи создан специально для дальних переходов по каменистой почве. Так, солқын yoqларға керек бізге. Айдем, мені киіп қойға 1D4 сразу температурчик бере бізге носить. Сразу молодец қайданып кетті, сразу малучик. Міне екінші кодны киебіз, достар көресің. 2 код. Так, мұндай тип біздің біреу гіне. Так, ноғыға мұндайға тоже біреу гіне біздің. Мұнда білмейм нәрсе бұл болашақ. Қолға біздің бір гіне перчатка киіп бола. Ансы бар енді, конечно, да. Ну, 2 код кейсің де бола енді. Так, мұнда поношенный, приличный. Так, бірсіне приличный киебіз. Қойсы бола бұл. Бұл тышқы yoq, ішкі yoq бола ма? Мен анысын алың. Без разницы, наверное. Айдағыз поношенный болға баташақ біз. Приличный киебіз. Хамтығы бигректен қолынны киеп қоябыз. Так, анараларын әзірек ремонтировать керек болыр енді. Дұрысын гына айтканды. Так, киіп. О, біздің мужик вообще четкий айленді. Біздің куртка yok. Сіз оңайсыз достар? Біздің шапка да yok, куртка да yok. Біз просто свитер білен барабыз Канада бойынша. Северный Канада манда нәрсе мында. Яра, молодец, достан. Молодец. Как нешеге айтып жүрге айдында ол біздің дос... Не, летчик енді, летчик. Летчик білен келіп түшә бет енді ол самолет білен. Нешегінде самолетта летчикнің Северный Канада курткасы болмайды, е. Шубасы болырға тей шансыра 25 штук сразу. Кімге не дейді, балаға, биге, бабайға, да великан келіп шықса великанға сразу задобріне әзірек желанды. Никогда еще так не замерзал. Мен шуам сен айттым сразу, шубаларыңны киіп келді. Тоқта достым, әлі бұл замерзайым түгіл. Біз әлі қорып шығыз бүтін контейнерларына. Так, факел керек болашақ бізге бүріге қаршы. Прицеп. Да, енді прицеп, вагонка без разницы. Кім нешеге айты. Так, залежала вяленая говядина. Так, 48% қана қолған. 350 калории бері нормально. Персик. Шлюшей, нөті персик, нөті персик. Так. Тобақлар. Так, рабочий ботинки, білмейм, не керек болыр, бізге керек түгілдірінде. Хотя олықта аны дегелім. Анары аны бет жартырға була, хамдайын өзі біздің, оп, штаны. Карго. Что у нас тут? Это карго, братан. Қорғаның нелері, штаннары. Қорға штаны бізге керек. Қорға не бікте жылы дейлер, қорға штаны. Так. Намда ма киебіз аны? Әйе, тағам біріні киеп қоябыз. Аң неше проценттің қора бола бетінді? Мен дұрыс сөйлем бетінді. Непонятно пока қоял. 0%. Действие. Міне 88%. Собрать мейбіз. Ремонтировать үшін бізге тыққан керек. Тыққан алыр үшін бізге пішак керек. Біздің пішақ yok достым. Шуңа көрәлі рюкзактағына үртәуіз бүтін шүпреклеріні, мүпреклеріні, көкірегіңні әйбәтлеп күні үрт. F-ға басқаным смертельный холод. Найдите какое-нибудь теплое место, прежде чем наступит переохлаждение. Температура воздуха, влияние ветра, по ощущению 3 градус. 3 градус нормально бит енді. Чуть... Опа! Шарф таптым, хлопықтан. Опа! Перчатка таптым, водительский бикті әйбет. Тоқта достым. Ненде переохлаждение дыр, мен ансын ашы оңай. Поношенный.
Міне мында сразу көрсете алайын ма? 58%. Мына болса заметно лучше инде. Һәм без таптык менә бу походу. Так. Мин бит таптым шарф. Мында что ли була? Да, шарф походу. Менә шунда булачак. 42%. Ну, оп, молодец та инде, братан. Шапкаң булмагач, шарфта нормально. Ну, шарфны башыңа дагы электрип куйган булсаң, нормально гына булыр. Безгә нәрсә йокларга кирәк, что ли? Моны ачтык инде без. Так, дуслар, 3 секунд кына катып калды. Хәзер, не знаю, даже перезапустить микан запись. Хәзер перезапущу-ка. Все, перезапустил запись. Ну, сіз аңламадыңыздар, әйтеп тә тормасаң булай даны. Монда без һаман шул вагонкада. Білмейм, Windows әзірәк нетіп алды, топитіп алды, вагонканы покидаем. Ну, может, безгә йокларга кирәк булыр иде инде шунда, чөнки безнең анда переохлаждение ди. Так, без бысында булдык, монсында булдык. Так, монсына кирдек. Мне кажется, риск переохлаждения был әйбәт түгел, һәм шуңа күрә, опа, клюква. Нәрсә, шиповник. Салкын булса салкын, дустым. Хәзер вагонкага керәм дә, күтеңне җылытам. Даже нәмдә дә җылынсаң була. Ну, монда җылыну әйбәт инде ул, конечно. Судагын әзрәк эретергә булыр иде. Тик монда карагыз, нинди салкынлык, җил өрә һәм дәген кар. Ну, үзегез аңлыйсыз инде. Әтегендә по ощущениям 3 градус. Шуңа күрә 1-2 сәгать йоклап алыйк әле шушында гына. Бер нәрсә дә булмас дип уйлыйм. Булса инде первый, комом дип әйтәләр бит. Шулай, первое выживание комом булыр. Просто комага китә инде. В натуре. Подождать була. Просто көтеп торасың или йоклыйсың. Конечно же, йоклыйсың. Так, вылечено. Риск переохлаждения. Менә шулай гына тиз генә переохлаждениене бетердек, дуслар. Һәм без торабыз. Әзрәк җилдәген тынды бугай. Юкмы? Юк бугай. Так, чыктык. Менә чыктык. Так. Погода әйбәтләнгән. Мин сезгә точно әйтәм, без менән төштек. Һәм без кайсы якка киттек? Уң якка китсәң, богатым будешь, сул якка китсәң, не знаю, карга найдешь анда. Опа, рюкзак найдешь. Отвечаю, рюкзак найдешь, зеленый рюкзак. Приличная футболка. Так, бутылка воды точно кирәк булачак. Су гел кирәк, ул салкын вакыттамы синде, кызумы сиңа су гел кирәк. Кеше судан тора, 70% да 80% или кеше үзе су просто. Кайбер кешеләр инде алкогольный судан тора. Ну, анысы уже бөтен прикол. Шуңа күрә киттек. Йөгерәбез. Юк, йөгермик әле, йөгермик. Үзебезнең көчне бетермик, йөгермик. Намдый. Ох, нинди бүренеләре алып китәсең менә шушыны. Достар, кая киттегез? Сау булыгыз. Исәнмесез дә юк, сау булыгыз да юк. Менә шулай инде ул. Хәзерге молодежь каргалар шундый. Исәнләшеп тә тормыйлар. Шуңа күрә безнең мужиганы. Нитә инде шунда. Мин җүтәлдем. Безнең мужик әзрәк выдыха итә инде шундай авыр иттереп. Ну, менә ничек инде алай була инде дип ярар. Менә монда кемнәрдер булган бит инде башта, менә белмим. Аударганнар инде, менә агачны калдырганнар инде, беркемгә дә бирмәгәннәр. Менә государство шулай итә инде, менә эшләп куя, ну, халыкка бирмәй инде, менә кара инде. Алып китәсең икән, вор булып чыгарсың ещё. Поэтому безгә кирәк түгел. Без хәзер боз өстеннән барабыз бугай. Менә шулай кажется гына. Без боз өстеннән барабыз. Һәм без астына төшеп китә алабыз. Андый риск бар, андый риск бар. Һәм без кемнедер күреп алдым. Надо найти место, где это согреться. Син ягына чыктың вагонкадан, дустым, үзеңнең күтеңне җылытып 1 сәгать. Шуңа күрә син анда авызыңны әзгенә чамалап аш. Пока мин сине башыңны менә бу карга тыгып куймадым, или вообще, короче. Всё. Мин бездан барам. Бара. Бири. Әйдә инде тизрәк авызыңны сәбәрим. Тизрәк әйдә киттек инде. Дустым, менә бу экренне йөрү шундый мине бесит. Менә син ничә килограмм парасын әле? 19 килограмм икән. Всё, братан, вообще вопросов нет. Миндә булдыр 14-12 килограмм пара. Но без тегендә алдык күпме мәстәкәйләр, ыштаннар, хлопыклар, футболочкалар и бөтенесе менә уже 19 килограмм әзгенә җил чыкты уже. Җил чыкты. Бер кызга әйтәм, дуслар, бер уен кешеткәнем, Диртим Белвент
nedir park endi şunda. Tak Lisaseka. Lisasekalar mında. Опять перехлажден yarar. Oyun kaşaytdım mine dostlar hamdagın süyaşıp oturdum. Min buru dip turam mine bunu. Oo bile tuta. Sözümni bitireyim endi. Oyun kaşaytdım yazdırtam dip oylagan edim. Süyaşıp oturgaным. Yarasa bulaştım şetay. И qarayım kiriptiginde записьларга endi. Запись bulmagan. Ne şunday haller. Ну, у меня бик ошап та bitmedi endi. Ну, своеобразный oyun endi şunday. Своеобразный шуткалар белән 8-битный. Анда күп сөйләшергә кирәк. Күп укырга кирәк. Һәм ул татарча түгел. Менә шундый хәлләр. Так. Без кадр менәбез. Чөнки теге әллә качан теге елларны, 3нче елларны анда менгәник моннан ничектер авызыңызда белмидем ул безнең менә шушы герой татарча сөйләшә башлады. Менә әз генә помню, шушы җирдә булды микән, юк микән, белмим. Но монда ниндидер здание булырга тиеш, инфосоточка, инфа 100 просто. 101. Да, нисек әйтәм, 101. Без минем FPS менә 28 хәзер. Мин койдым записьне 30 FPS-га дип, ә ул даже 20, ну, 30-га да мин алмый. 25, 26 менә тора. Белмим ничек яздыртылыр, ансын әйтә алмыйм. Чөнки күптән яздырткан юк. Карагыз ничек биюләре. Татарча бию куясың икән менә. И салаватка биюләр инде монда салават, и концерты бара, и бүтән нәрсәдә, и бүтән агачлар селкенеп. Ярар. Салкын дуслар. Так, мин точно әйтәм монда ничектер менеп була иң үскә. Не бит, әнә вышка күрәм, вышканы менә. Бар дип торам бит, һәм байтып карыйм, ну типа берәүдә юк дип уйлаганым инде 3 секунд калган, но әнә бар ул. Күреп алдым. Безнең типаны переохлаждение, но мин аңа не верю. Чөнки безнең нормаль шарф бар анда хлопоктан әби бәйләгән, һәм дәгән безнең анда шерстяной носкилар бар. Мин жүтәлим дуслар, әз генә. Шуңа күрә гафу итеп калыгыз. Калмасагыз, шәй бирегез миңа кайнар, һәм дәгән әзрәктәге фастом гельләр түгел инде нәрсә инде ул. Ну, блин. На часом иду, обратите внимание, сделано в Германии. Лекарстволар бирегез миңа. Оныттым инде нинди исеме, чөнки мин андай ысуллар белән терелмим инде. Мин үземнең әби ысуллары белән тереләм. Ну, мунчага керәсең, инде үзем әйтмешли, салкын суга сикерәсең, бозга. Менә минус 30 градус булырга тиеш. Самый главный нан төшеп китәсең инде. Шундый бераз җир табасың, просто шәрә килешең, кутың белән төшеп киттең менән. И все, сразу здоров, как бычара, как үгез. Это бер сүз булды. Просто бычара булдың ди, жесткий инде. Серьезно? Серьезно, что ли? Сез моны ватып ташладыгызмы? Сез менә дөресен генә әйткәндә, сез менә дустым нәрсә әйтә аласың син алар турында? Әйт миңа. Син нигә үзеңнең белмим нәрсәңне нюхаешь, нәрсәңне карыйсың? Но мин сине обыскайтам, тикшереп карыйм. Оружейный патрон, нәрсә эшлим ул синең? Так, костер бар, бездә костер ясый алабыз, 3 секунд кына, только безнең ни тавышлар? Безнең бензин юк, тиз генә яндырып җибәргә. Бу спичкамы? Юк, бу лимонад. Лимонад я тоже к тебе рад. Дип әйтер идем мин русчагына яздырганда, но мин сезгә татарча әйтәм. Лимонад мин сезгә Марат түгел. Алдым. Опа, хранилище. Ни хрена себе, вот это хранилище. Ни хрена, 5 килограмм. Не трогай, возьми. Не трогай, возьми. Ол, тиме, олан. Факел, повязка. Ни хрена себе, вот это без нормально алдык. Һәм китап. Дуслар, әйдәгез. Бер попытка бирәм. Монда мин алмыйм. Юк, мин алмыйм. Мин анда барып карыйм даган. Бер попытка бирәм. Юк. Ладно, 2 попытка бирәм безнең дускайга. Ушакны яндырып җибәргә, ушакны яндырып җибәрә алмасаң, инде төшеп китәбез инде теңдә аска. Юк, монда бара алмыйм мин дуслар. Опа! Моны күрмәгән, менә ничек яшереп куйганнар безгә итне. Монда ит булгач, опа, дрова. Дрова заебись. Так, заморожено. Безнең кул белән чистартык, шоли кул белән алыйк, что ли, итне. Безнең музыка уйный башлады. Так, без моны карадыкмы? Пустое, без моны карадык. Так, менә буларны алсаң була. Ул ушак якканда яхшы булачак. Так, яндыр. Опа. Менә моны мин карамадым.
Вот это я немножко тупанул бы. 3 секунд қана. Мындай не упустить цель. Вот мен сізге айттым ма? Подробное руководство по охоте с луком. Изучив книгу, вы улучшаете свои навыки стрельбы из лука. Міне Yoratам дайында ойынды, міне шындай обновлениялар шығарғанда. Бір жылдан соң да ойнаған болсам яғни. Ну бары қызық енді. Аптечка ішінде қорек нәрсе бар. Йода жоқ ма? Шитья, повязка. Ну пышақ береге еді сізге мен достар. Әйдегіз яндырып қарайым. Так, потому что біздің переохлаждение, біздің труд, лучше газета, блин, конечно. Древесина, шанс на успех на 60% лучше, конечно. Басы не меняется. Басы тоже не меняется. А, горючие бар біздің 100%. Әйдегіз разжечь огонь, давай. Слишком ветрено. Вот собака ветрено. Может налайт, қойсияқтан ветер. Біздің айтыр басайық деген. Петарды шотлатқанда, ну типа жеріне сыртқа қоясың. Сырт білен қалдырасың и яндырып жібересің. Так, главный бізге қазір түсіп кетерге, һәм дән өлмеске. Мен көпме әйбәт-әйбәтләр таптым, йөгермәскә дустым, йөгермә дустым. Так, біз менен килдекме? Юк, біз менен килмәдек, дуслар. Юк, безнең парашют юк. Вот в чем проблема. Һәм мине менә ул мужик түгел, менә шушы җир әзрәк кенә алдады дип, инде. Мин думам, монда бөтен әйбер нормально, әзрәк конырбыз дип уйлаган. Ну юк, монда кона да алмыйчакбыз. Bir нәрсе дә эшли алмыйчакбыз. О, тиз шаптырма, тиз шаптырма. Мин сиңа айттыммы, тиз шаптырма дип. Тиз шаптырма. Ояңны сындырасың. Мин сиңа точно әйтәм, тегесендә аякларында сындыра, ул лодыжкаларында тегендә калдыра, колагын тегендә апча калдырды. Сулый башламады тегендә. Сулый алмый башлады. Вот. Шундый кеше ул безнең бигрәк хрупкий, шуңа күрә. Ул татар авылында тумаган инде, шулай инде ул. Татар авылында тумасаң инде шулай. Хрупкий буласың инде ул. Ну, или татар авылына теңдә җәй көне кайтмасаң инде. Җәй көне кайтсаң нормально все. Сиңа анда бөтен әйберне өйрәтәләр, бөтен әйберне дәгән. Рюкзакны күрсәтәләр. Менә рюкзакны күрсәтәләр. Менә мин тумаган булсам авылда, рюкзакны күрмәсәм, мин сиңа отвечаю. Мен просто отвечаю. Канадыр карамасын да ярар. Рюкзакны карап чыгыйк. Юк, пустой рюкзак. Белмим, нинди тавыш белән булыр инде бу запись. Белмим, как будто экран сөйләшкән сыман. Ну, микрофон вроде әйбәт кенә. Кайбер чакта шундый тавышын аңламыйм, ничек итеп регулировать итәргә или 200-гә куяргамы һәм уенны 150-гә, 100-гә генә. Белмим, короче, әзрәк на разберемся потом. Җил әзрәк тынды бугай, кар бар бер ява. Агачлар күренә, ботаклар һәм эш безнең сүгенә. Эш сүгенә безнең. Ой, ашатмыйсыз ди. Ну, безнең ашатырга нәрсәдер бар бугай. Кайда? Нәрсә белән сине ашатып алыйк, дустым? Трос будешь? Альпинистский трос бар безнең, ашап ал. Так, эчеп ал инде, яра лимонад, ул салкындыр инде, конечно, без аны нидә кар өстеннән таптык. Но аны минем проблема түгел. Главное, синең эшең сүгенә башлады, мин аны ашаттым сразу. Сүгенә икән кеше, мин аны ашатам. Так что, сүгенеп килегез минем янга, мин сезгә ашатырга бирермен. Ну, нәрсә ашатам инде, аны сезгә сүгенү буенча күрсәтермен. Ну, менә ничек сүгенәсез инде, типа, жестко сүгенәсез икән, мин сезгә агач ашатырга могу. Сүгенмишлегенә нормально гына килсәгез, мин думаю, бу рюкзак нормально гына сораса, ашарга бир инде. Менә шундый тайгада түгел, Северный Канадада булган булсам инде мин сезгә әзрәк инде анда куянны бәрер идем. Тыңда урманга чыгып, луктан ана теге лукны, китапны укырым инде, мин лук белән аннары все эшләгән булыр идем. Вот и все. Хаман лесосека, без теге баштан килдек. Белмим, сәгать ничә? Монда баргамы? Или яңадан кайтыргамы? Теге ниләргә инде, тележкалармы, мелешкалармы анда. Белмим, анда слишком җил инде таныймын. Анда ушак ягыр өчен. Так, килеп саландык сразу агачка. Белмим, без дуслар минем үй табасы килә, чөнки куркам. Куркам бу аңгыра сарыктан. Хәзер каты булыр тагын. Бөтен безнең прохождение, альпинистский трос, лимонад. Так, искә төшерәм газета. Укырга кирәк әле газета, 5 сәгать анда бар. Музыка киткән булса, нәрсәдер булырга тиеш. Так. Тукта, мен анда карыйк әле. Просто карап кына карыйк. Минем уйлавымча, әнә теге башта охотникның
үйі болырға тиіш. Но мен вау, көрдім, әне мұнша. Бұл мен сізге айтам, мұнша. Әне қоян шауы бар, әне екінші қоян. Живем, достар, яшайбыз. Найдыр каминні алырға бұла, достар. Найдыр қолан аласың аны, қоялы ол. Аласың да. Наша өйтіріп ырғытырға бұла қоянға. Қоян аны тішіне қабадаған, өсіл дрессированный и ауызыңын білен өсінен қап келе. Хам сен тұтып аласың да, мойны сындырасың да ашисың. Все, достар. Мен айтынды, күтіне тебейінде, все, тұтасың енді yok. Біздің главный геройлар ішлерге жиылмай. Хам бізге керек түгіл әлі ол. Чүнки біздің ошау бар, лимонад бар, хам мында бір мужик ята. Бір кімді де айтасы келмей, типа есімдер қойырға яратам бет енді мен. Но мындай ғаларға қоясын ол, просто труп енді яра. Бұл сгущенка енді нендерінде таптық біз. Қақварағыз енді белекей гіні үй сұман еміне қорағыз. Бигірек белекей гіні үй сұман бет енді міне гүл всегда удивлялы. Кіріп қарайсың ол бигірек зұрға елені. Обманывает мында зрение. Yok ekan bek zo'r tugan. No baribir endi mana meni hadli ko'p tug'ilib eting, nala o'tirib kelmadik. Da. Radio ishlamay, kitob bar. O'qirga yaratgan bundaqa kishi. Do'stim, ko'p o'qidingmi? Sen bitan turli kitoblar o'qira kerak. Обезболивающий olgan. Bilmayman, mana narsalar ishlatganlardir, ko'tindan tishlagandir, может, narsalardan. Только түгел, bude, загружение патрон нормально. Тоқтамай қарадым екен сен достым. Поэтому сен керек мында бик оқырға яратқан газеттер Яңа ғасыр анда Татарстан газеттері алған бұл. Армейский ирб. Бұл офигительный айбір. Современный сухой паёк отменного качества, ничем не хуже обычной еды, предназначен для солдат. Ну ни хрена себе, вот он лысый, 1750 калорий, 96%. Идеальное состояние, да, не битый, не крашеный. Все, алдық. Чего-то тяжеловато. Тяжеловато деп тұрмайды, сен сағат кетті. Неше градус анда? 31 екен килограмм. По ощущению 2 градус бик те әйбәт. 2 градус ол әйбәт деген сөз. Достым, мында 2 градус сен еш қуаты бөлдің. Мен мында юқарға да могу и қуатмасқа. Так, стул, скамейка, тудим-судим, кровать, балық. Так, біз нені текшірмәдік, yok. Так, металлом. Ладно, алабыз. Свежая шоколадная плитка. Это хорошо. Біздің ошау нормально болды ма ошау? Так, гүл керек ми. Так, біздің сағат неше анда? Біз сағатны біле алабызмы вообще? Вообще еткенде көре алмайм мен сағат неше. Голод, yorты, усталость yok деген бұла. Холод бар, смертельный холод. Әзірек йоқларға керек им. 60% хпшка біздің жизнь деп айтмыш. О, әзірек неткен қотқан көресің, міне қотқан деген сөз, міне қотқан. Да, почти қотқан бұны. Ладно, әйдегіз әзгіне тықань, не, керек түгілі бізге тықань, біз әзірек йоқлап алдық та, 2 сағат. Біздің усталысынық түгіл бітіме, шуан көре 1 сағат кіне. Риск переохлаждениені бітірік. Бітмәді міне. Шында 10 яқта шығай ол. Тігісінде шықта бітті. Ох, жилли башады малайлар. Қызлар, әбейлер, бабайлар. Нәрсенде риск переохлаждения бар ма хаман? Найдите какое-нибудь теплое место. Біз и так теплое место, да, иде там 1 сағат теплый яра. Бітірәс келер шул риск переохлаждения хамдан. О, бітірдік. Қазір біз білмейм. Әзірек оша болық тағын. Штандарынан да жертік керекмеген. Міне мұны вообще тошлайық. Міне шына тошлап қалдырық. Если что бар болыр біз. Так, антибиотиклар керек болашақ. Су. Так, қуарық ең бірінші біздің нәрселер анда. Голод, соғыс варту. Ну, это нормально әлі. Голод қана енді. Мәсінің ошы скелет есіз бітінде. Ну, 1-2 сағат, 3 сағат күті аласыз бітінде. Пока тігінде пішіп жейді бірәнінде нәрстекелер. Дәмлейбірлер, бәлішлер, үш-пүшмақлар. Так, шуңа көре біз алабыздаған қазір. Опа, нәрселер бұл. Мастерскойлар бар мұнда, тігілері бұлары бар. Ни хрена себе. Приготовлены грибы рейджи. Эти грибы осталось залить кипятком, чтобы получился натуральный напиток с целебными свойствами. Ладно, алар керек түгілі біздің. Ни хрена себе біздің мұнда офигительный екен әлі. Нәрселерге нәрсе болмай. Так.
Так, нәрсә эшлисең мин? Китап укый алам. Һәм дәген җыртырга кирәк безгә лучше киемнәрне кирәкмәгән. Например, менә бу без моның белән йөрибез. Икенчеләре фигня бит инде. Плюс 1/3 уже минуска китә, күрәсезме? Минус кызыл әйбәт түгел ул. Так. Действие. Вот, высушенная кожа бирәчекләр, ткань собрать. А, нет, высушенная кожа. Ремонт өчен әйбер высушенная кожа кирәк еще. Һәм ткань кирәк. Собирать кәндә высушенная кожа бирмичәксең. Или бирәме? Ярар. Хатиз генә эшләп чыгабыз, собрать итәбез. Высушенная кожа гына бирә икән. Ткань бирми. Ну ладно, высушенная кожа бу уенда ныграк кирәк дип уйлыйм мин, чөнки аны авыррак достать. Һәм дә генә ремонтка кирәк булачак ул безнең ниләргә, итекләргә, ботинкаларга, тапочкаларга. Тапочки ясап куярга кирәк булыр. Һәрбер өйгә керәсең, тапочки белән генә йөрисең. Шулай гына. Менә әйт күрсәтә безгә сәгать ничә икән, дуслар. Мин безнең су участкәләрен безнең күрдем. Ладно, окырмайм да, күрдем. Безнең су бар. Безгә лучше лимонад эчәргә кирәк. Лимонад эчәсең, вот суны да күтәртә, һәм дәген калорияларны. Так, 0,5 литров воды есть у нас, конечно, безнең. Әйдә эчеп алыйк әле су. Так, әшәкләнә башлаган ашамлыкларында ашый башласаң була. Ничә бирәбез, добавить в круговое меню. Круговое меню бар бит монда. Мин күп онытып алдым аны. Но менә булай да нормально. Но тиз генә кирәк булган булса, мин шулай гына эшләйм. Ничегә? Бигрәк караңгы икән. Безнең фонарик, конечно же, юк, дуслар. Һәм беләсезме, чем прикол? Менә шулай торасы, действие. Ремонтировать районасыны. Вы не можете ремонтировать в темноте. Элек мондый әйбер юк иде. Ну, конечно же, бу ничектер реалистичныйрак булып чыга бит инде. Чөнки без төнне белән энәләрне анда җепләрне алып бер нәрсәдә ремонтировать алмыйчакбыз. Ул дөрес хәл. Шуңа күрә без ашадык, эчтек дип әйтүем була да. Так, голод, конечно, бар безнең. Но мне кажется, инде ашап алсак була инде. Үзе безнең дусны. Нет болезни, нет, ансы хорошо. Главное здоровый быть, здоровой сучкой. Ярар, ашап алыйктан. Без, конечно, укый алабыз, но укырга тоже ут кирәк. Менә моны ашап куя алабыз, банка персиков. Так, открывай итәбез аны. Яр-яйланы автоматически открывалышкасы бар. Тегендә өстеннән генә тартып аласыңдыр инде. Конечно, бу ашамлыкларны пич булса да, учак булса, аларны җылытырга була. Җылыткан персикны белән ашаган юк, конечно, консервированный. Ну, мондый Северный каналда бүтән җылы әйбер, җылы ашамлыклар, бүтән өстәкәйләр, хоть агач анда, хоть агач ашый башлыйсың җылыны. Главное, җылы булсын. Так. Яра, дуслар, йоклыйк. Белмим ничә сәгать йоклыйк, бу бер 6 сәгать дип әйтүем. Минем әйтәсе килә 6 сәгать дип шушы. Сәгать юк бит безнең. Кул сәгате дә юк. Тегенде зур сәгать дә юк. Без аны муенга асып йөрерик. Вы проснулись полностью отдохнув. Мин асын беләм, дустым. Әз генә күренә, әз генә. Шуңа там бер сәгать йоклап алыйк. Только карык безнең эшәс килмиме? Юк, бер нәрсә дә эшлис килми. Юк инде, юк, алдама. Син монда сүгенмә безнең эш. Бер 2 сәгать, не бер, 2 сәгать. Вы настолько устали? То есть бер сәгать йоклый алам. Йоклый алмыйм, потому что мин слишком мин дурачок. Чөнки элеккеге версияда тоже шундый ниләр юк. Так, әйдә 2 сәгать көтик. Әз генә кояш уже килә безнең янга. Ай төшә. Юк, әле һаман да. Әйдә менә йоклап алыйк 2 сәгать. 2 сәгать басып тордык, 2 сәгать йоклыйбыз. Это нормально. Безнең фонарь булган булса, конечно. Так, безнең аш киләме? Нәрсә эшлис килә? Жуткий голод, жуткая жажда. Ярый, дустым, мин сине ашатам, мин сине эчертәм, син миңа
әйбәтлисең минем штаннарны, бөтен нәстәкәйләрне. Чөнки син безнең швея булгач инде эштә үзеңнең эшеңнән мин синең монда повар. Ашатам, эшертәм, каялыл. Менә ул. Так, ирпны нит тормыйк, мәне битерик. Әз генә калган 0.3 литр. Ну, да әз генә бирде инде безгә. Инде дә газировканы бәрик. Газировка Саммит. Так, свежая банка сгущенки. О, сгущенка. Сгущенка божественно. Бля, үзенең сүзе дә бар, божественно просто. Это просто божественно. Ара ашык. Ул безгә калорий да биргән тиеш, суын да биргән тиеш, чөнки суы булыр инде. Сгущенканың суы да була. Так. Штаннарна. Ничә градус? Температура воздуха -4, влияние ветра. По ощущению 2. Чыгып карыйга ничә градус икән анда. Булай чыгып кына карыйк. Менә шушы җирләрдә FPS сразу 60-ка менеп китә, 70-ка менеп китә. Ну, монда бер бүрек генә бит, һәм караңгы бөтен җир. Карыйга ничә градус? -19 градус. Ну, шапкасыз -19 инде. Һәм трусига әзрәк юешләнгән походу. Мин хәзер предлагаю бөтен штаннарны ясап чыгырга, жартырга, нитергә, һәм дигән безгә самый главный нәрсә. Можно сказать, главное иң главное аяк катмасын диләр име. Ну это самый главный аяк катмасын, кул катмасын, һәм баш катмасын дип уйлыйм мин. Монда мондый законнар эшли микән, юк микән ансын белмим. Шуңа күрә тиз генә авызыңны себерим. Ремонт ясыйбыз тиз генә. 1 сәгать на починку, ты ни хрена себе. 1 сәгать на починку, да? Ярар әйдәгез. Конечно. Аңлашылды, дустым. Безгә кирәкмәгән штаннарны, кирәкмәгән менә мондый свитшотларны приличный калтырабыз, менә паношкаларын бәреп атабыз, аны сырап бәрәбез инде сразу. Так, сабыр әйтәбез. Бер ткань инде. Так, обед җитә уже скоро. Чөнки безнең пишак юк. Пишак белән бездән тиз генә эшләр. Кул белән җыртабыз бит. Конечно, бер караны табырга була инде, берәр инде шундый җырта торган нәрсә, берәр инде шундый эшләргә әйбер. Калакмысын инде шунда. Вот ышанмыйчакмын. Менә шундый берәр өйдә, берәр инде шундый, ну, любой өйдә булырга тиеш пишак. Как мне кажется. Так, ткань ясадык. Әйдәгез менә ремонтировать әле. Ремонт. Шарфны ремонтировать. Так, 100% это охуительно. Дип әйтергә була. Һәм безнең канал 18+, манда 16+, ну никак 14+ түгел, шуңа күрә сүгенмим. Ничек инде сүгенмисең, когда безнең куртка юк. Ниме, дуслар? Һәм безнең дә бер ткань бар, менә җыртасы килә. Так, ничә секунданда? 15 минут, нормально, 15 минут кына. Тиз генә җыртабыз, сразу 3 ткань бирәләр безгә. Чин. Һәм безгә нәрсәдер әйбәтләре кирәк, ремонтировать кирәк иде. Так, бу ничә процент? 88 нормально, 68, ну так сойдет инде. 58 фигня, о, 47. Термобельоны менә бу 0-га әйләнә икән, всё, юкка чыгачак. Точно әйтәм, просто менә барасы, например, мен джинсыгыз тузы бетә, и всё төшеп кала, короче. Вот так вот. Так, 34 патрон. Да, 88. Син молодец, братан, син меня вообще порадовал. Так, джинсамы әйбәт нитергә лучше. Или менә монымы 0,4, 0,3, 0,00, 2%, 1%. Әйдәгез менә, чөнки 20%, 0,1% һәм термобелье инде. Ой. Та, инде снять. Ремонт ясыйбыз. Безнең набор для шитья бар, аж 2 штук. Шинитәбез. Һәм сразу әйтеп куям, кемнең карыйсы килми, уже карамагыз, чөнки мин шушыны бетерәм тәген, икенче серияны башлап җибәрәчәкмен. Инде ничә минут яздыртам, анда инде память та калмыйдыр. Шуңа күрә, ну озак та булды инде. Озак ыргытыла. Үзегез аңларга тиеш. Так, ремонт ясыйбыз. Опять ашыгыз килә бу хайванның. Мин ашатам.
Ул һаман әле 1-2 генә шарф һәм термобельон гына ясап чыкты. Так, штанны түгел, безнең носкиларны ясыйк. Ремонт. Безнең ничә ткань бар икән, непонятно ансы. Болай гына күрсәтми. Так, не удалось. В смысле не удалось? Бит безнең швея охренел, что ли? Әйдә, мин сиңа даган бренди ашамлык ясыйм даган. Не удалось инде, братан, бүген аш торды дип әйтә алмыйм бит инде. 100%. Вот молодец. Сразу сүгеп алдык, сразу әйбәтләнде. Так, собрать түгел, ремонт. Вот собрать сән кызык була инде ул. Так, сразу тамагы кипте. Ну, 100%-ка җитте. Вот молодец, братан, ансы. Ансы сразу молодец. Бонус тепло ключ 7 генә градус. Һәм дә менә аны ясап чыгып, аннары эшерттермен. Яра, эшерсең. Ясап чыктыңмы? 80 генә процент, давай. Бөтенләй, дустым, бөтенләй. Не удалось. В смысле не удалось? Әйдә быстро. Эшләп чык үзеңнең эшеңне, аннары мин үземнең эшне эшләрмен. Вот 100%. Так, эшлибез үзебезнең эшне. Эшертәбез бу дустыбызны. Куясың? Мә? Дөресен генә әйткәндә, безнең уже эшергә бер әйбер дә калмады. Менә шундый моментта эшергә бер нәрсә дә калмаганда, шушы серияны бетерәбез, дуслар. Сау булыгыз. Бөтенегезгә дә әйбәт кенә эшләр, әйбәт кенә күңелле яллар. Белмим кайчан ыргытылар, кайчан карый. Хәерле иртә, хәерле кич. Һәм дә сау булыгыз. Сау бул.